Казданың ул күз колагы иде. Ә ханныкы иде заманы. Хәрәмләшү белмәс халык сүзен ул хакныкы дип санады. Хак сүзне ул әйтте ханга гына. Ханлыктагы хәлләр хакында ул бердәнбер иде, ә үзенең юк иде чын исем атының. Ул бердәнбер иде. Хак сүз өчен башы киселмәгән дивана. Ә ул әйтә иде. Син хан чакта бу ил ахыры килмәс, иманга туктый. Ә ул әйтә иде, яраннарын койрык болгап йөреп киләндә, казна алтыннарын каза итеп, хан сарае корып кинәнә. Вәзирләрең азгын алаша күп, Җарияләр генә уенда, Казыйларың булдан бәк әвәләп, Бәкләр табыныннан гыйна. Имамнарың кайсы имансыздыр, Монафиктыр кайсы томана. Халкың хәзер мәзәк тыңлап әнә, Ат кәмите карап юана. Ят качты илдә. Бар өммәтең шәрәлекнең җитте чигенә. Азау ярган вәзир ярымнарың шәрә калдырмасын сине дә. Шәрә калдырмасын. Ә хан аны оеп тыңлый иде. Гелән сүрелгәнче чырагы уйлый иде үзе. Ни сөйләмәс бу килемсә исәр сыңары. Тинтәк белән әнә дөнья тулган. Шамакайга шарын яңа шайтан кәлимәсен сөйләп йөри. Үзе өнди имеш иманга. Ә шулай да ул бердәнбер иде, башы киселмәгән. Зыңлап тора һава бу далада. Сызгырып ла керә җырыма. Кылганнарга мышкын песи сыман күләгәләр килеп карана. Бер офыктан бер офыкка таба чабып йөрим. Авам, бирделәм. Кысылам да янә киңәям мин үзем генә белгән серемнән. Чит-ят күзгә көлке тоеламдыр. Чаң теледәй кемне чакырам? Гасырлардан килгән хәбәр кебек. Бүре чыга иске чатырдан. Дәвер дә юк монда, кабер дә юк. Берни үзгәрмәгән бу якта. Җәя тартам. Мәрәй шул иске, ә ук кими бара садакта. Бер офыктан бер офыкка таба чабып йөрим. Аткан укларны кире җыяр өчен авам җиргә. Ә алар юк. Таба юк барга. Сибелделәр черек көннәр кебек. Әрәм дидем, алар асылда офыкларга кереп югалганнар газәлләрнең кабыргасында. Ә далада тагын ук сызгыра. Исән әле, исән чуралык, күздән җуям, дастан атларының, күздән җуела дастан атларының калын ялларына чорналып. Кесәклесен мәнсез чит-ят күзләр. Кесәклесен, әмма сизмәсен, эңгер төшә. Барысы үсәчәк шул җайдакта танып үзләрен. Сынган булыр җәя, садак бушар, дала калыр бары, җыр калыр, ат салынган Ялгыз җайдакларга күләгәләр килеп. Уралы. Башка төрлерәк аңлыйлар. Әгәр мине Аллаһ Тәгалә ир затыннан яраткан булса, һичшиксез Батулланың төбе төнге утырышларында алар рәтендә мин дә булган булыр идем. Шунысы да бар, без бер мөгаллимнәрдән белем алдык, бер университетта укыдык, яшьләребез төрле булса да, һәм Газинур Морат, Морат белән миңа бер, бер вакытта игътибар итте тәнкыйтьчеләр һәм Ул аны хәтерлидер, Татарстан яшьләрендә иң беренче безнең икебезнең исемне бергә мактап, бергә күпертеп, бергә чәйнәп, бик саллы гына мәкалә дә чыккан иде. Һәм шушы бер мөгаллимнәрдән акыл җыйдык, белем алдык дигәннән, безнең кадерле мөгаллимебез Мөхәммәт абый Мәһдиев мин университетның җыр фестивалендә катнашып, Нәкый Сәнгать шигыренә халкыбызның Илкәем дигән җырны җырлагач, бу җырны Шәмсиядән дә матуррак җырлаучы юк дигәч, мин бу җырны җырларга җөрьәт итмәгән идем гомерем буе. Инде Газинур менә шул мөгаллимебез Мөхәммәт абыйның Илкәем дигән шушы аның теленә кергән ул яраткан җырны мин сиңа туган көн бүләк итәм. Газиз Вәлиевның дуслыгын үрнәк итеп куя башладык. Аларны күрсәк, мактыйлар бит безне Вахит Рахманов. Чөнки еще булырга тиешләр барыбер. Менә безнең Равил абый Фәйзуллинны күрсәк, кемне эзлибез? Батулла белән булырга тиеш. Һәм ашап гына булса, Айдар Хәлимне эзлибез. Менә шундый үрнәкләр бар. Ләкин шушы залда утырган хәзер күпме генә язучыны санасак та, Вакыйфка әйтәбез икән, Вакыйф синең дусларың белми. Ну, миңа әйтер инде, мин сорагач, мин әйтер берсен. Газинур Морат ди, обязательно. Эркәгеллектән синең дусларың кем дип, Розан Мөхәммәтшин һәм Газинур Морат. Залда утырган кемлегенә искә алсак та, һәммәгез Газинурның дусты булып, чөнки бүген нәрсә генә эшләмәделәр инде аның бу кичәсе булмасын өчен. Кайдан килеп, бер сәгать кала башланырга шыксыз, карлы кебек яңгыр ява башлады. Һәрхәлдә минем ревматизмлы дусларым килмәскә тиеш иде бүген өенә. Мондыйда чыгарга ярамый инде мондый җимештә. Шарым тулы. Рәхмәт, Рәдиф абый. Әйе, сезнең дә өч почмак бар. Бер дуслардан әйтәм мин. Ни санарга просто теге вакыт кына күп кирәк инде. Һәм тагын әле сигез язучыны иҗат йортларына җибәргәннәре шундый престижный, кадерле еврейский стильдә Шулар кайтып җиткән бүген, 8 кеше өенә. Кыскасы, менә чын дуслар шундый була инде. Алар яңгырда да бирешми, алар ләззәткә дә бирешми, сине беркем алыштырмый. Зал тулы синең дуслар. Мин моңа сөенәм. Әле 60 дип инде хәзер алдалап утырып булмый. Өч ай узса да әле ул 60, ләкин өч ай дигән әйбер әкрен генә 70 ягына безнең отрядка кушылдым инде, мин аңа бик сөенәм инде. Чөнки без син яшь утырган иң арабызда. Менә бу 40 ел буе тоташтан, 40 ел буе тоташтан шушы кулъязмалар белән эшләгән кеше. Алар хәзер берәү икәү өчәү генә, икәү өчәү генә. 40 ел буе редакция эшләгән кеше. Әгәр саный калсаң, әгәр инде кешенең эштә тәүлекнең 8 сәгать итә дисәң, димәк 40 елның шушы 13 елы, 13 ел буе тоташтан кулъязма укыган кеше ул. Ләкин монысы белән шаккатыра алмыйсың, чөнки бөтенебез дә шундый эштә. Ә менә безнең үзебезнең әсәрләр басылып чыккач, әйе бит, Газинурдан хәбәр көтәбез. Әгәр ул инде укыдым дигән хәбәр әйтмәсә, да дип куябыз. Ләкин әйтә башлады соңгы вакытларда. Ә менә ни Мин инде яңа 9 саннарда басылып чыккач, көтәм, нишләп Газинур шалтыратмый. Ләкин бер юаныч таптым. Чөнки син үзең иҗат кичәсенә әзерләнеп йөрисең, мондый вакытта инде кешеләрне укырга вакыт юк инде. Менә бу безнең дуслыкны сыный торган бер вариант. Бер-беребезне уку. Икенче дуслыкны сыный торган ерак сәфәр. Хәзер бездә сәфәргә йөрүчеләр күбәйде. Ул Марсель Галиев та безнең Бәкәй дә чыгып китә. Үзләре генә чыгарга яхшы түгел, кешегә кеше кирәк иптәш. Газинур свободный. Китә ияреп. Безне бик нык үгетләргә кирәк. Әле соңгы көнне башлап торган мөмкин без инде. Аяк сызлап тора дип, бил авырта дип. Газинур һәрвакыт әзер. Бу дуслыкны сыный торган икенче вариант. Һәм инде соңгы вакытларда Газинур үзе юморга керә башлады. Безнең кырга керенә. Юмористлар кырына. Чөнки шагыйрь кеше үзе шат күңелле булырга тиеш. Һаман митингка чакырып кына, көрәшкә чакырып кына булмый. Әзрәк елмайтырга да кирәк. Бүген шуңа бер дәлил. Газинур юмор кырына керә башлады. Һәм менә өченче сынау урынын әйтәм шуңа күрә. Ул безнең Лулу. Лулу иде. Авыл туфрагы җиңел булсын Лулуның. Аны шагыйрьләр һәм шагыйрьләрнең хатыннары гына белә ул нәрсә икәнен. Әгәр дә инде бик беләсегез килсә, Казан утларының декабрь санында Рүзәл Мөхәммәтшинның әйбәт кенә әсәре чыгып килә, бик оригинал. Һәм анда Лулуга аңлатма бирелгән нәрсә икәнен. Менә шушы Лулу эштән соң безнең бер-беребезне сыный торган вакыт җитә. Метрога төшә торган юлда Лулу. Ул аның күләмендә нинди әйтеп булмый мәйданында. Ләкин өчәр-өчәр керәләр анда. Өчәр-өчәр. Һәм менә без инде ниһаять тәрәзәбездә ут януга шалтырата сез кайтып китмәгән. Димәк инде без Вакыйф һәм Газинур мин бер заман Олуга таба килеп җиттек. Ләкин аның ишеге кечкенә, анда хәтта шкаф та сыймый, юк, Зинур сыя түгел, шкаф сыймый анда просто. Ул шундый кечкенә. Нәкъ шул вакытта өчәү киләләр тагын. Болар ниндидер импортный сүзләр кыстырып теге, вау, нигә бу нәрсә укып баралар? Мин әйтәм, болар чит кеше, чит ил кешеләреме соң? Без инде тыйнак булып күреник. Әзрәк кенә, бәлки бер кереп тә чыккан булганбыздыр. Нишләптер боларның чит теленә каршы мин дә битте дип әйтеп җибәрдем ялгыш кына. Шуннан теге вау, вау дип барып, что ты сказал? Өчәү бит болар. Бит өчәү. Ләкин без сугышабыз, без дөрес әйткәндә, безнең кеше кыйнаганыбыз да юк. Жәллибез кешене. Ә болар шундый итеп килә, Әйтәм, бетте. Улу да бетә хәзер инде, без дә бетәбез. Шуннан Ходай Тәгалә тел ачкычы бирде, әлеге дә баягы. Мин әйтәм, әти Берлинга килеп кергәч, бетте, битте дип әйткән, әйтәм. Ә ул битте димәгән, бетте дигән, сугыш бетте. Араларында бер татар булуга, ну, ди, фәлән төгәнен, ди, отбазарился, ди, малай. Шуңа күрә мин хәзер шушы нотада бетерәм, ди, чөнки дөнья гел бер төрле генә бармый. Менә хәзер җитмешләр ягына чыктым. Әйе, битте. Әйе. Добро пожаловать инде. Малик маем борылды. Йөзем качты диеп күземнән капка кыегына төшеп бар. Мине күзләр өчен тезелгән. Авыл йоклый әле, намаздадыр. Иртән азан иткән мулласы. Кешеләргә түгел, чыпчыкка да килә моның хәер догасы. Авыл йоклый әле, әтәчләре мин беренче диеп мактана, ә безнеке инде ким тормыйбыз. Иң соңыннан гына ятса да. Башларыма килми ниләр генә, төшкә чумган авыл йокыда, бер мәчетнең азан әйткәненә икенчесе килеп кушыла. Иртән сәламләшкән әтәч кебек, мулласы да аның мәзине, Мәмәширдән күкшелләргә күчә. Азан сезгә чаба, Газинур. Дога асларында яшәү тыныч. Син кайттыңмы? Күчәсеңме йокы? Ә мин менә авыл буйлап киттем. Шигырь укып уздым, тыкрыкны. Әни яннарында йокы тыныч. Ник йокламыйм икән, атылса? Мин авылны уйлыйм. Ничек кенә яшәтергә дип. Таң туса, үткәнемне уйлыйм, үтәремне, үлгәннәрне уйлыйм, исәнне, мин авылны уйлыйм, Казанда да Исләренә үзем төшәмме? Урам буйлап барам, ара-тирә авыр сулап кына тукталам. Бу нигездә әти үскән димен, ә монысын корган бер бабам. Ә бу йортта туган тумачалар яшәгәннәр иде һәм киткән. Буын сулкылдавы, сулкылдавы буыннарны өзеп кенә чыга гаҗәпкә. Ә бу йортта минем шәйләгән бар, килен була язган булсына. Кешесез өй, ул тоела миңа, сүзе онытылган җыр сыман. Тагын атлыйм, тагын туктап торам, мең хатирә һәр йорт турында. Нигә күңел ачылырга әзер, яныңда һич. Кеше юлында. Эх, авылым, читән коймаларың, йолдызларны гына үз иткән, гомере җирдә узган әбекәйләр кемгә, кемгә карый? Кайсы күзлектән? Минем күзлек борын әле кемгә бәлки ярыйдыр, тик күбегез илгә, дөньялыкка җир тәзәләп торып карыйдыр. Минем кебек кояш уянганда борчымыйдыр диеп кешене бер ызбага якынаям гына ачыла да китә ишеге. Төнгә ятмас, таңга капка ачмас, юк карчыкның урлар әйбере, бар хезмәтен колхоз өчен куйган. Иле аңлар ди, кайберен. Ил дигәнең әби, ул мин дә бит. Һәрбер кеше мине тыңлаган. Бу шигырем мәртле йокылардан уяттырдай булсын. Азан баскыч төпләрендә әбекәйнең җил уйныйдыр, өйгә үтәдер. Гомере җирдә узган әбекәем шул ил җирдән кадер көтәдер. Ул да минем кебек йокысыздыр, сызланадыр тәне, йөрәге, тәрәз аша миңа кулын изи. Үтеп китмәде ул, кер әле, авыз итче таң суыннан куйган син үстергән кара чәемне самавырым белән кочаклашып уздырам бит күпме елны кыенсынам. Керми генә узам, тик борылып тагын карап торам. Узган юлларыма җәй үләне таң җилендә күпме орлык куйган. Кыз йокламый инде, авыл йоклый, җир өстенә иңә Галинур. Кайткан булсаң, түбә башына мен, илгә дога укы, Галинур. Без Кукмарада Газинурыбызны бик хөрмәт итәбез, яратабыз. Аңа әле күптән түгел генә шушы көннәрдә Кукмара районының шәрәфле шәхесе дигән зур исем бирелде. Ягъни моның белән инде Кукмара үзенең сүзен әйтте, зур итеп әйтте. Минемчә, Газинур алга таба да шушы исемгә лаеклы булып яшәр һәм үзе үзенең зур шагыйрь булуын көннән-көн раслап яшәр. Газинур туган авылыннан чыгып китсә дә, бер вакытта да аннан аерылмады. Рухы белән бергә булды, янәшә булды. Менә шуңа күрә Сәет Сәйдәшевның Хәбиб Фәтхуллин сүзләренә иҗат иткән Атаклы Хуш авылым җырын җырлап карыйк әле, Рафаил булышса, барып чыкса. өчен галәмеңдә милләт җанына да бәйләнгәнсең. Башларыңда шундый уй булганда, чакырып торган чакта олы максат, очышыңны беркем өзә алмас, тырышсалар да шул мактап, мактап, алны-артны җәяүлеләр эзли, җирне, күкне канатлылар карый. Үз җиреңә төшәр өчен очсаң, алтмышта да егет булсаң ярый. Тамчы-томчы булып күз тама. Аллам, барыйм әле. Барыйм, яме. Күзләремне генә каплам. Kalbim, kalbim viran edersin. Бәрәгенә агып керә тыкрыклар урамнар. Агып керә машиналар, чаганнар һәм кешеләр. Агып керә бәрәгенә. Монда Шамук дигән, Шамук мәчете дигән сүз чыга. Искәрмәгән әйтсәм, Шамук мәчете ул Габдулла Шамуков дигән безнең бөек артистыбызның мәчете булган. Ул март айларында югала торган булган һәм шул хәлсезләнеп кайтып керә торган мәчет турында сүз төшергән монда. Шуны әйтеп куям. Шагыйрь мәче монологы. Алда вокзал, артта мунча, сулда өй, уңда кибет. Йөрим кайчак урамнарда адашкан шагыйрь кебек. Мин эчмәсәм ашханәдә сөт каймак әчет сыман, шуңа күрә анда керәм ачыккан шагыйрь сыман. Берәр матур ялгыз мәче чакырса фатирына, Шамук мәчесе шикелле барамын батыр гына. Ә кайтканда кайтам инде, ябыгып, суып, кибеп, исәнгерәп өйне эзлим, йончыган шагыйрь кебек. Шагыйрь дигәннән мин дә бит талантлы шагыйрь мачы, сөт белән язам шигырьне, каләмем тырнак очы. Белмәгәннәр өчен әйтәм, мин Мырау Мыррат инде, ә шагыйрь Газинур Морат, ул минем Быррат инде.